Камиллеккә шикләр юк. Соңгы вакытта Татар театрында театраль лабораториялар үткәрелә башлады. Аның асылы шуннан гыйбарәт: театрга яңа режиссер килә, ул санаулы көннәр эчендә труппадагы артистлар белән спектакль эскизын булдыра. Кариф театры 3нче тапкыр мондый кызыклы тәҗрибәдә катнаша һәм Томга режиссерлар лабораториясын оештыра. 6 көн эчендә алган хис кичерешләр белән уртаклашырга бүген студиябызга Габдулла Кариф исемендәге яшь тамашачы театры директоры Луиза Янсуар һәм театрның әйдәп баручы артисты Гөлназ Галимуллина килде. Хөрмәтле кунаклар, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн. Луиза, быелгы лабораторияның үзенчәлекләре турында сөйләшик әле. Ничек итеп әсәрләрне сайладыгыз һәм шулай ук режиссерларны да? Мин инде бераз гына шундый ретроспектива ясап әйтеп үтәсем килә. Тамга лабораториясе Кариф театрында 3нче ел уза. Ул моннан 3 ел элек Гүзәл Рәмзиловна Сагыйтова тарафыннан башланып җибәрелгән проект иде. Һәм инде безнең театрыбызның баш режиссеры Ренат Аюпов белән аның кураторы Нияз Игламов алар быелгы лабораторияга темаларны сайлаган вакытта мин мәктәп дөнья дип билгеләгәннәр иде. Һәм без шул темага туры килә торганрак әсәрләрне эзли барлый башладык. Үзебезнең татар әдәбиятыннан, татар драматурглары арасыннан эзләдек һәм ачыкланды драматургиядә нәкъ менә мәктәп темасына кагылышлы әсәрләр ул кадәр юк икәнлеге. Һәм инде татар прозасыннан эзли башладык. Яшь авторлардан менә Сөмбел Гафаровның әсәренә тукталырга булдык. Ул аның элегрәк язган материалы иде. Алар аны режиссер Тимур Кулов белән яңарттылар. Лаборатория кысаларында бераз үзгәрттеләр, яңа өлешләр керттеләр. Икенче материалны без сайладык. Рус язучысы, ул безнең Казан кызы Маша Кустовская дигән, аның псевдонимы Дана Сидорос. Без аның алдык шулай пьесасын. Һәм ул пьеса буенча безнең куйды эскизны режиссер Ренат Ташимов. Һәм инде өченчесе, анысы мин инде лаборатория вакытында да әйттем, анысы минем хыялым иде. Бик күптәннән яратып өлгергән әсәрем Селеста Инг дигән Америка язучысының Кирпич кадәр роман. Без шул Кирпич кадәр романны менә Гөлназ шул эскизда катнашты. Без ул Кирпич кадәр романны тырыша кысаларга кертергә керт алдык бугай. Азмы күпме һәм шундый бөтен рәвеш алды. Анысы инде безнең режиссер Тимур Шарафетдинов куйды. Менә шундыйрак эскизлар һәм әле менә ул рух театрда һаман да яши, атмосфера һаман да яши, артистлар тәэсирләре белән бүлешәләр, режиссерлары белән язышалар. Лабораторияның миңа калса нәкъ менә шушы жанлы энергия алмашы, ул актерлар өчен дә бик зур, ничек дип әйтим, кан яңарту дип әйтсәк дөрестер индеме, һәм безгә дә материал туплау буенча, киләчәккә театр портфеле турында уйлау буенча. Лабораторияда катнашу артист өчен ничектер бер тагын бер баскыч югарыга менү дип санала. Сез инде менә Луиза да әйтеп китте, 3 ел катнашасы икән. Менә быелгы лабораториядан алган хис кичерешләр белән уртаклашыгызчы. Мәсәлән, беренче лаборатория узганда инде безне төркемнәргә бүлделәр, әсәрләр билгеле. Безнең ниндидер менә конкуренция кебек әйбер бар иде башта. Безнең әсәр яхшырак, безнең эскиз яхшырак, тырышабыз. Ә инде менә хәзер 3нче лабораторияда без киресенчә барыбыз бергә тупландык. Менә 3 төркемгә бүлендек, ләкин менә шушы 3 төркемдә бер төркем кебек идек. Һәрберебезнең эскизе өчен шатланып, алынган әсәре өчен шатланып, бер-беребез белән бүлешеп, менә безнең шундый бик дус атмосфера булды. Гомумән Томга ул актер өчен бик зур үсеш, чөнки мәсәлән театрда без күбрәк татар әсәрләр алсак, ә монда инде без инглиз әсәрләрен ала алабыз, рус әсәрләрен. Ул ниндидер башка мөхиткә керергә ниндидер бер адым, башка мөхитне туеп карау, татар мөхитен генә түгел. Менә безнең эскизга килгәндә, ул бик зур проблеманы күтәргән эскиз ата-ана һәм бала арасында булган мөнәсәбәтне, һәм миңа калса, ул эскиз алга табадагы бик уңышлы булыр иде. Тулы бер спектакль булыр иде. Ул менә эскиз дигәч, ничектер кыска гына менә шундый төп проблемаларны яктыртылган инсценировка дип әйтегеме, ә менә
ничектер безнең әсәрләр менә шушы 3 төркемнең әсәре дәген ул ниндидер тулайым бер спектакль булып чыга. Аны Италия лаборатория шартлары буенча менә шушы сез әйе 3 эскиз тәкъдим иттегез һәм аның берсегенәме? Яисә күбрәк тә алып буламы? Алай куелган нәкъ берсен генә алырга, башкаларын алмаска дигән андый шарт юк. Шулай да менә бер спектакль ул театрда калырга тиеш һәм инде халыкка тәкъдим ителергә тиеш, нәкъ менә тулы бер спектакль дәрәҗәсендә. Инде уйлап куйдыгызмы, кайсы спектакльне безнең тамашачыларыбыз күрә алачак? Менә мин хәзер кайсы спектакльне дип әйтсәм дә, актерлар өчен бик зур стресс булачак. Чөнки мин театрга килеп керәм, һәр көнне безнеке буламы, сораулар, әйе, безнекен сайлыйсызмы дип. Без уйлыйбыз, менә аны сайлаган вакытта бит әле менә хәзерге вакытта лабораториядан соң әле берничә генә көн үтте. Әле фикерләр нигезләнеп утырып та өлгермәде дип әйтсәк дөрес булыр, тәэсирләр күбрәк әле. Ләкин инде аннан соң аяк акыл белән уйлап, безнең репертуар өчен кайсы кулай, кайсын тамашачы, ничек дип әйтим, якынрак итеп кабул итә алачак, безнең тамашачы өчен кайсысы әйбәтрәк укылачак, сәхнәдән менә шуларның бөтенесен дә уйлап, аннан соң инде без бер фикергә килербез баш режиссер белән һәм үзебезнең иҗади команда белән. Актерлар өчен дә көтә. Без дә бик көтәбез һәм әлбәттә сезгә, хөрмәтле кунакларыбыз, уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Рәхмәт чакыруыгызга. Көчен төрле якка таратмыйча, бер генә тармакка әһәмият биреп, максатына таба үз сукмагыннан гына барган кеше билгеле күпкә ирешә ала. Максатыгызга туры атлагыз. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.